Тапшыруга инде күптән килеп, укылып узмаган хатларны актарам дуслар. 23 октябрь көнне 40 яшьлек юбилеен Тольятти шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Венера Салимова да каршылаган. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан котлап, соң булса да уң булсын дип, изге теләкләрен яраткан тормыш иптәше Рамил, улы Салават, кайнатасы Расим Рафатович, кайнанасы Зөһрә Сабировна, кызлары Рамилә, уллары Руслан, оныклары Камила, Айдар, Марина һәм Алина җиткерәләр. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып, сиңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап аз гына синең хакта сөйләп китик. Мине син бәхетле иттең. Балаларымны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, гаиләбезне хөрмәтләп, тәрбияләп, бик матур бергә гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти-әниең биргән. Шундыктан аларга беренчедән олы рәхмәт. Сөекле хатыным һәм кадерле киленебез. Без сине ихлас йөрәктән матур туган көнең белән котлыйсыбыз килә. Сине ниләр белән чагыштырыйк икәнсең? Язгы кояштан да ягымлырак, умырзая чәчкәсеннән дә назлырак, татлы балдан да татлырак, алтын көмештән меңләтә кыйммәтлерәк булган якыныбыз. Әле яры язмыш дигәннәре миңа сине язган булган. Син миңа һәм балаларыңа гына түгел, кайнана-кайнатаңа да бик ягымлы килен. Тирә-юньдә синең янәшәңдә гел кояш елмаеп карыйсыман. Өеңдә дә син бик тырыш уңган хатын-кыз. Без кайнана-кайнатаңа һәм кайын апаларыңа кагылышлы исә, аның хакында бары җылы сүзләр белән генә телгә алабыз. Авыр чакта да, шатлыкларыбызда да яныбызда буласыз. Без аларга бик рәхмәтле. Безнең якыныбыз тормыш сөючән, актив, позитив энергиялы кеше. Ул киңәшендә, вакытында кызганмыйча гел ярдәмгә ашыга. Күңелеңә карата көнеңне дә матурларны бирсен Раббым. Без сине яратабыз, кадерлебез. Кеше гомере артык озын түгел, кышлар гына озын гомерле. Авырмыйча тазалыкта яша, Ходай биргән шушы гомерле. Туганлыкны саклап яшик шулай, бер-беребезнең хәлен белешик, шатлык килсә бергә уртаклашык, борчуларны бергә бүлешик. Кадерле, олы йөрәкле, җылы күңелле якыныбыз, синең юлларыңа шатлыклар яуса иде, безнең өчен һәр чак шулай яшь булып калсаң иде. Хатынымның туган көне, өзелеп сөеп яратам, аңа матур теләк юллап сагышларын таратам. Бәхетләре мулдан аксын, шатлыклары күп булсын, бүген күңел бәйрәмендә сөенеч белән тулсын. Язмышымның бүләге син, шатлыгымнан янамын, котлы булсын юбилеең, диеп үбеп каламын. Венера, без дә әлеге яңгыраган якыннарыгызның матур теләкләренә кушылабыз һәм алар тарафыннан бүләккә җыр юллыйбыз. Кадерлегенә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Ходай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә гомереңдә үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәү генә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә кемгәдәй, гомер бит ул бик тә газиз,
Яшьлегенә гомереңнең, унут әле авыр чакларын.